Бөтен аләмнәрне юктан бар кылып, тәрбияләп, иксез-чиксез ризыклар белән, нигъмәтләр белән тәрбияләп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез һәм мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Лакад җаакум расулун мин анфусикум. Газизун алейхи ма аниттум, харисун алейкум бил муъминина рауфур рахим. Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям хакында әйтә, сезнең ди үзегезнең арагыздан ди Аллаһ илчесе килде ди. Аны сыйфатлый Аллаһ Тәгалә. Нинди сыйфатлар белән? Газизун галәйһи мә ганиттум. Ул сезнең өчен ди борчыла ди. Гөнаһлы булуыгыз өчен, гөнаһларны кылуыгыз өчен, туры юлдан тайпылып китүләрегез өчен борчыла ди, анарга бик авыр ди. Харисун алейкум бил муъминина рауфур рахим. Һәм ул сезнең өчен тырыша ди, сезнең җәннәтле булуыгыз өчен, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә, ризалыгына ирешүегез өчен харис, ягъни без дә әйтәбез, бу кеше, мәсәлән, бик хирыс кеше дип әйтәбез. Аллаһ Тәгалә әйтә, пәйгамбәребез хакында бер нәрсә өчен дә ул хирыс булмаган, иллә мәгәр үзенең өммәте өчен хирыслык кичергән, ягъни кайгырган үзенең өммәте өчен. Ягъни кем аның өммәте? Аңа ияреп, Лә иләһә иллаллаһ, Мухаммадун Расулуллаһ дигән сүзне әйтеп, анарга ияргән кешеләр аның өммәте була. Ягъни, Аллаһыдан башка иләһ юк, дип әйтте. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм Аллаһ Тәгаләнең илчесе дип әйтте. Һәм Аллаһ Тәгаләне таныды бер иттереп, бер үзенә генә гыйбадәт кылырга икәнлеген таныды һәм аның илчесен таныды һәм анарга иярергә сүз бирде. Һәм менә бу кеше Мөхәммәд өммәте була, саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Ул ди бик сезнең өчен бик нык борчыла ди Аллаһ субханаһу ва тааля. Харисун алейкум һәм бил муъминина рауфур рахим. Рәхимле ди муъминнәрнең, мөселманнарның хәленә керүче ди, аларның хәлләрен аңлаучы ди. Менә җәмәгать пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә. Бер вакытны, ди, минем яныма, ди, берәү килде, ди. Әтәни әтин мин гинди рабби. Каян килгән? Ул берәү Аллаһ Тәгалә яныннан, Аллаһ Тәгалә, Раббым Аллаһ яныннан килде, ди, берәү, ди. Кем икәнлеген төгәл әйтми. Бәлки ул Җәбраил галәйһиссәлам булган. Бәлки Аллаһ Тәгалә пәйгамбәрләргә күрсәткәнчә, аның төшендә күрсәткән. Ул килде дә ди, фәхайярани, миңа ихтыяр бирде ди. Икесенең берсен сайла дип әйткән ягъни. Ике әйбер бар, шуның ике әйбернең берсен сайла дип әйтте ди. Фәхайярани бәйнә ән юдхила бәйнә ән ядхула нисфу уммати әл-җәннә берсе, шуның берсе минем өммәтемнең яртысы җәннәткә керә. Беренче выбор, беренчесе минем өммәтемнең яртысы җәннәткә керә, яртысы билгесез. Һәм икенче Икенең берсе булды. Икенчесе нәрсә? Яки шәфәгать кыласың дип әйттеләр ди, әйтте ди. Яклыйсың. Шәфәгать ул яклау. Нинди дә булса бер гаепле кешене күрдең, яки кем дә булса, мәсәлән, рәнҗетәләр дөньяда вакытта. Ул кеше янына барып, аны яклыйсың икән, бу шәфәгать була. Заступничество. Кем өчендер заступаться итәсең, кем өчендер кемнедер яклыйсың, бу шәфәгать. Һәм пәйгамбәребез әйтте, саллаллаһу алейһи вә сәлләм, шушы ике әйбернең, ди, мин берсен сайладым, ди, нәрсәне сайладым, ди, шәфәгатьне сайладым, ди. Һәм бу шәфәгатемә кемнәр лаеклы булырсың, ди? Кемнәр лаеклы минем шәфәгатемә? Теләсә кем түгел, җәмәгать. Мән мәтә лә юшрику биллаһи шәйән. Аллаһ Тәгалә белән бер нәрсәне дә, бер кемне дә генә түгел, бер нәрсәне дә чагыштырмаган, тиңләмәгән хәлдә, ягъни ширк кылмаган хәлдә, әгәр берәү үлсә, ди, ширк кылмаган хәлдә, Бу кешегә минем шәфәгатем тиешле булды, ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Нинди зур җәмәгать шатлык! Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтмәгән, ярар, яртысы җәннәткә керсә җиткән инде, дип әйтмәгән. Юк, мин шәфәгатьне сайлыйм, ди. Һәм шуңа күрә җәмәгать үзенең өммәтен ширек дигән бик олы гөнаһны кылудан кисәткән җәмәгать. Шуның өчен Локман Хаким дә, Локман сүрәсен әгәр укысак, җәмәгать, Локман Хаким үзенең улын янына утыртып, нәрсә ди? Иң беренче күп киңәшләр биргән, шушы киңәшләрнең иң беренчесе Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: Вә из калә Лукману либниһи вә һуә яизуһу, янына утыртып, ди, Локман, ди, үзенең улына, ди, вәгазь сөйләде, ди. Җәмәгать, бу бик зур гыйбрәт һәм дәрес. Һәрбер әти кеше, һәрбер әни кеше дә шулай ук, үзенең улын, үзенең кызын янына утыртып, дөнья турында, дөнья көтү турында, зарплата турында, квартир турында, ансы сөйләшәбез, янына утыртып, Дәрес бирергә, гыйлем бирергә, киңәш бирергә куша, өйрәтергә куша җәмәгать. Янына утырт та, ничек дип әйтә, Я бунәйя ди, эй улыкаем дигән. Улым да димәгән. Исеме белә дә дәшмәгән. Һәм бик матур иттереп дәшкән, Я бунәйя, эй улчыгым, эй улыкайгынам. Лә тушрик билләһ. Ширек кыла күрмә Аллаһ Тәгалә белән, берәү белән дә, бер нәрсә белән дә дигән. Лә тушрик билләһ. Иннә ширкә лә зулмун азим. Чөнки олы гөнаһлардан ди, зур Рәнҗетү галәмәте булып тора. Рәнҗетү, Аллаһ Тәгаләне мыскыллау зур гөнаһтыр, ди, ширек кылу, ди. Локман Хәкимнең иң беренче киңәше, җәмәгать, Локман сүрәсендә. Аннары килә әти-әниеңә карата ничек булырга, аннары соң намаз уку хакында килә, Изгелеккә өндәү, начарлыктан тыю, тәкәбберләнмә, кешегә яның белән борылма, үзеңне зурга куйма дигәннәрне әйтә җәмәгать үзенең улына. Иң беренчесе ширек кылма. Шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм кыямәт көнендә шәфәгать кылачак Аллаһ Тәгалә каршысында. Иң беренче зур шәфәгать дип атала. Монысы иң зур шәфәгать. Бу бөтен кеше өчен. 50 мең ел дәвам итә торган кыямәт көнендә кешеләр үзләренең тирләренә батып җәзаланган вакытларында Нишләргә белмәгәнлектән, алар пигамбәр артыннан пигамбәргә йөри, йөрергә тотыналар. Иң беренче Адәм галәйһиссәлам янына баралар. Адәм галәйһиссәлам шәфәгать кыла алмый. Күз алдына китерегез. Шундый куркыныч көн, атабыз Адәм шәфәгать кыла алмый. Бөтен кешеләрнең әтисе. Аллаһ Тәгалә үзе яралткан, үзе җәннәткә керткән. Юк, Үз хәлем авыр, дип әйтә. Барыгыз Нухка, Нух пәйгамбәр янына. Ул да шулай дип әйтә. Нух пәйгамбәр җибәрә Ибраһим алейһиссәлам янына. Ибраһим алейһиссәлам дә шулай дип әйтә. Беркем дә җәмәгать шәфәгать кыла алмый. Шушы кыямәт көнендәге авыр хәлдән коткару өчен нинди шәфәгать бу? Аллаһ Тәгалә инде ниһаять сорый башласын, хөкем. Хөкем итә башласын дип, Ибраһим алейһиссәлам җибәрә Муса пәйгамбәргә. Муса пәйгамбәр дә әйтә, юк, миннән булмый ди. Муса пәйгамбәр җибәрә Гайсә пәйгамбәргә. Гайсә пәйгамбәр дә әйтә, юк, миннән булмый ди. Гайсә пәйгамбәр җибәрә Мухаммәд алейһиссалату вәссәлам янына. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм аның янына кешеләр килгәннән соң шәфәгать сорап, Аллаһ каршысында сүз әйт инде, хөкем итүне башласын инде, дигәч, мин шуның өчен дип торып баса. Һәм гареш каршысына ди барып ди. Гареш Аллаһ Тәгаләнең гарешесенең гарешенең каршына барып сәҗдәгә китә һәм бик зур әле моңарчы беркем дә мактамаган. Аллаһ Тәгалә үзе өйрәтә ничек мактарга Аллаһ Тәгаләне. Моңарчы беркем дә мактамаган сүзләр белән Аллаһ Тәгаләне мактыйм ди. Һәм шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә: Эй Мухаммәд, тор, сөйлә, ишетермен. Шәфәгать кыл, шәфәгатеңә җавап бирермен. Сора, сораганыңны ишетермен. Шуннан соң Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм иң беренче шәфәгатьне кыла. Шушы барлык мәхшәр мәйданындагы барлык кешеләр өчен алма да төшеп булмый торган мәхшәр мәйданында шундый тыгыз мәхшәр мәйданында шушында инде җәмәгать шәфәгать кыла, Пәйгамбәребезнең шәфәгатен кабул итеп, кешеләрне хөкем итәргә. Менә бу җәмәгать иң зур шәфәгать дип атала. Иң беренчесе. Ләкин әле бу өммәте өчен түгел. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, иң беренче киендерелә торган кеше ди. Ул Ибраһим алейхиссалам ди. Ибраһим алейхиссаламны Аллаһ Тәгалә иң беренче киендерә, кабереннән чыкканнан соң. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, минем ди шәфәгатемә ди лаеклы булырга теләсәгез ди, әгәр дә азан әйткән вакытта азан әйтүченең артыннан кабатлап торсагыз ди, Күп кеше җәмәгать шушы хәдисне ишетсә дә, белсә дә, күп вакытта җәмәгать онытып җибәрәбез шушы хәдис белән гамәл кылырга. Әгәр азан әйткәнне ишетсәгез, ди. Урамда ишетәсеңме, менә шушы микрофоннан әйтә, урамда ишетәсеңме? Чын кеше әйткәнне ишетсәң, кайбер җәмәгать мәчетләрдә куярга мөмкиннәр магнитофон. Азан әйткәнне яздыралар да, магнитофон әйтә торган мәчетләр дә бар. Ул вакытта кабатламыйбыз. Аның артыннан ди, мәзин артыннан ди кабатлагыз дип пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Иза сәмигътум ән-нида, фәкулу мислә ма якулу әл-муәззин. Муәззин Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен әйтә, Аллаһу әкбәр дип. Әйтте икән Аллаһу әкбәр дип, кабатла Аллаһу әкбәр дип. Кабатлап бетерәбез. Хәйя аләс-саләх дигәндә лә хәүлә вә лә кувәтә илля билләһ диябез. Хәйя аләл-фәләх дигәндә лә хәүлә вә лә кувәтә илля билләһ диябез. Калганын мәзин ничек әйтә, шушылай әйтәбез. Аннары ди пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, Азан әйтүченең артыннан кабатлап бетерсәгез, миңа салават әйтегез, ди, Аллаһуммә салли аля Мухәммәд вә аля али Мухәммәд. Салават. Аллаһуммә салли аля Мухәммәд. Кәмә салләйтә аля Ибраһим вә аля али Ибраһим иннәкә хамидун мәҗид. Һәм ди, шушы азаннан соң ди, миңа сорагыз ди, вәсилә дигән урынны, ди. Вәсилә дигән урын, ди, ул җәннәттәге иң бөек урын санала. Әл-вәсилә. Шушы урын, ди, җәннәткә керә торган кешеләр арасыннан бер генә кешегә лаеклы булган урын, ди. Бер генә кешегә. Һәм мин өмет итәм ул кешенең мин булуын, ди. Өмет итәм ул кешенең мин булуын, ди. Вәсилә дигән урынны җәннәттәге бер урын икәнлеген үзе әйткән пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Сорагыз миңа вәсиләне, ди. Әгәр дә кем дә кем азанны ишетеп, кабатлап торса, аннары соң миңа салават әйтсә, ди, аннары соң миңа шушы урынны сораса, ди, анарга минем шәфәгатем тиешле булыр, ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Һәм без шуның өчен азан догасын укыйбыз. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи ва сәлләм, Мән кала хина ясма хина ясмагун нида. Берәү азан тавышын ишетеп, азанны тыңлап бетерә, кабатлап тора һәм ахырдан әйтә: Аллаһуммә Раббә һазихи дәгъвати тамма. Без бу доганы өйрәнергә тиешлебез. Белмим диеп әйтеп кенә котылучы кешеләр дә бар җәмәгать. Ә белгән кешеләр мәгънәсен белми. Нәрсә дип әйтәбез? Аллаһуммә, эй Аллаһ, Раббә һазихи әд-дәгъвати әт-тамма. Шушы камил булган, тәмам булган, Аллаһ Тәгаләнең камилләштерелгән сүзләренең хуҗасы дип мөрәҗәгать итәбез. Эй Аллаһ, син бу сүзләрнең хуҗасы. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә аны үзе өйрәтә. Азанны Аллаһ Тәгалә үзе өйрәтә пәйгамбәребезнең сәхабәләренә. Габдулла ибн Зәйд әйтә, мин ди төшемдә күрдем ди. Бер кешенең ди кулында ди уен, ягъни барабан ди. Быргы. Шушы быргыңны бир әле миңа дип сорадым да ди, ул миңа әйтте ди. Нәрсәгә сиңа дип әйтте ди. Намазга чакырырга кирәк дип әйтте, ди. Әйттем, ди. Шуннан соң ул миңа, ди, мин сиңа хәерле булган сүзләрне өйрәтәм, дип әйтте дә азанны өйрәтте, ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә әйтә, менә төшемдә шушыны өйрәттеләр, ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, бу хак булган төш, Билалны чакыр да, аның тавышы кер, ул азан әйтеп намазга чакырсын, дип әйтте, ди. Шушы тавышны ишеткән Гомәр, радыяллаһу анһу, йөгереп килә пәйгамбәребез янына, бүген мин дә бит шушындый төшне күрдем, ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә үзе өйрәтә. Чөнки бу сүздә Аллаһны берләү, Аллаһ Тәгаләгә генә гыйбадәт кылам дигән, Аллаһыдан башка гыйбадәткә лаеклы берәү дә юк дигән сүзләр бар. Аллаһу әкбәр дүрт тапкыр. Әшһәдү ән лә иләһә илляллаһ. Аллаһыдан башка иләһ юк дип таныйм. Шуның өчен Аллаһ Тәгаләгә әйтәбез: Эй Аллаһ, эй Аллаһ, син бу камил булган, камил булган сүзләрнең хуҗасы. Раббә һәдиһи дәгъвати тәммә. Вәс-салатил каимә дип әйтәбез. Шушы торгызылган, үзең әмер иткән намазның да хуҗасы. Вассалатил каимә. Әти Мухәммәдәнил вәсиләтә вәл фадыйлә. Эй Аллаһ, Мухәммәдкә җәннәттәге вәсилә дигән урыныңны, вәл фадыйлә һәм башка кешеләргә караганда артыграк булган дәрәҗәңне бир. Вәбгасһу мәкамән мәхмүдән илләзи вәгадтә. Эй Аллаһ, үзеңнең вәгъдә итүең буенча Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмне мактаулы булган урында Кубар, ягъни кабереннән чыгар да, мактаулы урынга куй. Нинди мактаулы урын? Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең сәҗдәгә китеп, Аллаһы Тәгаләдән шәфәгать сорый торган урыны. Миңа хәтле яшәгән кешеләр дә, ди, өммәтләр дә, ди. Миннән соң булганнары да, ди, минем шушы урыныма карап, ди, ак көнләшү белән көнләшерләр, ди, пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Менә шушы урында, җәмәгать, пәйгамбәребез шәфәгать сорый үзенең өммәте өчен. Вәбәгәсһу мәкамән мәхмүдән илләзи вәгадтә. Менә шушында җәмәгать тәмам. Азан догасы. Һәм инде бар иннәкә лә тухлифул миад. Ахырдан өстәп, аның турында да хәдис бар. Син вәгъдәңдә торучысың, вәгъдәңне бозмаучылардансың, Раббым дип әйтәбез. Һәм менә шушы доганы ди, әгәр дә берәү кылса ди, ул кешегә минем шәфәгатем, яклавым тиешле булыр ди. Бәлки җәмәгать әз генә синең изгелегең җитеп бетмәс, ә син җәһәннәмгә лаеклы булып торырсың. Шул вакытта пәйгамбәребез килә дә, бу минем өммәтем, минем өммәтемнән булган, ширк кылмады бу бәндә, эй Аллаһ, аны җәннәтле ит диеп, җәннәткә кертүе мөмкин Аллаһның рәхмәте белән. Менә бу шәфәгать. Кайбер кешеләр астарак булырга мөмкиннәр җәннәттә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен сорап, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм ул кешенең дәрәҗәсен үстерергә мөмкин. Яки бөтенләй Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм хәбәр иткән 70 мең кеше арасында булуың мөмкин. Сораусыз җәннәткә керүчеләр арасында булырга мөмкинсең. Шуңа күрә, җәмәгать, пәйгамбәребезнең шәфәгате бик мөһим, ләкин шарт. Шушы өммәт Аллаһ Тәгаләгә карата ширк дигән гамәлләрнең кечкенәсен дә, олысын да кылырга тиешле түгел. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да үзенең кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып, сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең шәфәгатенә ирешү өчен Аллаһ Тәгаләнең үзенә генә гыйбадәт кылып яшәргә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең сөннәтеннән тайпылмаган хәлдә аның сөннәтен үтәп, пәйгамбәребезгә салаватлар әйтеп, Аның юлыннан тайпылмыйча барырга Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да насыйп кылса иде. Вальхамдулиллаһи раббил аләмин. Акулу каули һаза ва астагфируллаһ ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируху иннаху хуал гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.